Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен яктыртучы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада татарлар Омск өлкәсенең су баскан Олы Бүрән авылында. Бүгенге көндә авыл халкын иң борчыганы эчә торган су. Аларның су кыюлары нәкъ менә су астында калган. Шулай ук ике зират та су астында калган. Инде өйләр турында әйтәсе дә юк. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәмгә Удмуртиядан Фәнзилә Салихова. Монда йөрмисең, ничек калырсың? Бер кешегә генә дә файда булса, бер кеше тере калса, үт файда. Тюльган районында мәчет ачылышы. Оренбургтан Фирүзә Әбсәләмова. Бу мәчеттә что халыклар күп булып, теге матурлык булып, менә музей булып тормасын, күп итеп халыклар килеп намазлар укырга иншалла. Шәкертләр бәйрәме дин сагында. Чувашидан үз хәбәрчебез. Җәннәтле булыйм дисәң, кулларыңа ал Коръән. Петропавловск шәһәрендә Сабан туе. Айдагыз егетләр, кем батыр, кем көчле, гер белән ярашырга чыгыгыз, точны күрсәтегез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә, Омск өлкәсендә күп кенә татар авыллары яз көне су басудан зыян күрде. Без исә алар белән хәбәрдә торып, булдыра алганча сезгә җиткереп бардык. Иң мөһиме, авыллар ярдәмсез калмады. Аннан соң инде 3 айлап вакыт узды. Безнең төшерү төркеме 3 авылда булып, аларның бүгенге тормышын күзәтте. Усть-Ишим районында урнашкан Әбәргүл, Әшуан авыллары хакында инде җиткердек. Бүген юлыбыз Тюрметики, ягъни Олы Бүрән авылына булыр. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Инде алдагы тапшыруларыбызда күргәнегезчә, Омск өлкәсенең Әбәргүл, Әшевән авылларында йортларны киптерү төзәтү эшләре бара. Аларны бүген иң борчыганы кышка кадәр йортларны киптереп, төзәтеп кую, утын, малларга ризык әзерләү. Каршылыклар байтак, тик халкыбыз сыгылмый. Өлкә Татарстан да булдыра алганча ярдәм итә. Омск өлкәсенең районнары бу авылларны үз канат астына алган. Очрашуда гомум мәсьәләләрдән кала һәм башка авыллардан аермалы буларак, Олы Бүрән авылы халкын тагын бер мәсьәлә борчый. Ишим елгасы астында калган тагын бер татар авылы. Олы Бүрәк. Шулай ук бу авыл бик күп зыян күргән. Бүгенге көндә авыл халкын иң борчыганы эчә торган су. Менә бу якларда тулысы белән су баскан була һәм аларның эчә торган су кыюлары нәкъ менә су астында калган. Шулай ук ике зират та су астында калган. Инде өйләр турында әйтәсе дә юк. Менә монда су затанышы, менә бу полностью авыл су астында утырган иде монда. Менә монда гына лодкалар мәңгеләр, менә монда лодкалар белән йөрүләр монда. А монда менә бу юллар Устишим Әшвәнгәчә затоплены иде. Юл юк иде, башка юл юк иде монда. Короче, вот менә монда, менә. Агасыр кешеләр монда нәрсә эшләр. Монда мин ладно монда мин 5 ел сугына үсем белән алып киләм сугына монда нидә. Авылдан. Райондан алып киләм сугына монда. Агасыр монда менә кешеләр калалар монда кая. Суда алып булмый. Монда күпме соң авылда халык? Ну, иде бер 20 өй бар буна, йортларына. Картлармы, яшьләрме? В основном пенсионерлар яшьләр монда. Яшьләр күп юк монда. Ошо монда бер 5-6 семья яшьләр бар булар, калганнары без пенсионерлар ниләр. Кем әле пенсияга чыкмаганнар. Монда ничек эшләргә була соң? Менә карап караң. Моны биш булмыйча урарга кирәк. Моны чистартырга кирәк инде. Конечно. Моны ремонт эшләргә кирәк. Әмма трубалар колодецлар төшерергә кирәк нәрсә. Монда хәзер кайда эчәсез? Кем кайнап килә, райондан алып киләләр, или Казандан ебәргәннәр идән радиклар алып килгәннәр дә 5 литрлы коммунитаркалар белән. Алып килгән, КамАЗ фура килгән иде. Ну, фурадан алып килгән суларын эчәләр. Алар эчәләр монда хәзер, кая? Райондан алып киләләр суны. Онда эш булмый суны. Страшно моны. Урарга кирәк монда. Кешеләргә бит жить надо бит тоже. Яшәргә кирәк. Су эчәргә кирәк. Кая? Менә монда колодец утыра. И онда бер колодец утыра. И все, больше су юк монда, бер район булмый. Монда ишемнән эчкәле карасына беләсез. Всякие зараза хәзер. Пескә су килмәде. Песпектә. Ну, магазиннар юк иде. Безне алып киттеләр, һәмчәйшләр. Потому что без монда 3 семья, ничек яшидек. Безне алып киттеләр.
Иш авылда булган эш эшләсе мәсьәләләрне Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев өлкә губернаторына җиткерде. Тагын шунсын ассызыклау мөһим. Омскида узган 2нче халыкара Иртыш буе Сабан туендагы Татарстан Республикасының Яшел Үзән районы эшләгән утардан зур йортны мәдәният йорты һәм кечкенәсен кибет итеп Әбәргүл авылына күчерәчәкләр. Мәчете Большеречье районындагы татар утарына күчә. Калган корылмалар Әшвән һәм Улыбүрән авылына китәчәк. Ләйсән Асадретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Омск өлкәсе. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәмгә. Удмуртиянең Болезино районында маскировка ятмәләрен 12 ноктада, Болезино бистәсендә һәм авылларда үрәләр. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итүнең төрле юлларын эзлиләр. Киемнәр төгәләр, оек-башлар бәйлиләр, шәмнәр ясарга ниятлиләр. Бу эштә районда гомер итүче милләттәшләребез дә актив катнаша. Сүз җирле хәбәрчеләребезгә. Болезино бистәсенең автомобиль йөртергә өйрәнүчеләр мәктәбендә 2022 елда Бумеранг Добра исемле волонтерлык хәрәкәте оеша. Махсус операциядә катнашучыларга, госпитальләргә ярдәм җыеп җибәрә башлый. Мәктәпне кызы Светлана җитәкли. Мәдинә Пасевкова аның уң кулы башлап йөри. Узган ел маскировка ятмәләре үрә башлыйлар. Олысы кешесе ярдәмгә үз өлешен кертә. Бер кешегә генә дә файда булса, бер кеше тере калса, үт файда. Ничек кеше шулай җыелгалыйсыз? Всяко була, кайчакта 2 кеше, кайчакта 10 та булабыз. Балалар килсәләр, 10 та булабыз. Болезино бистәсеннән чакрым ярым ераклыктагы Кожылы авылыннан да киләләр. Кемдер автобуста, кемдер велосипедта. Районда бүгенге көндә ятмәләрне 12 урында үрәләр. Шул исәптән Кистем авылында да. Безнең барда пенсионерлар юкаландылар, килделәр. Кайчакта көнизында йөрибез, кайчакта кем иртәгәтен мовиттан соң чыга. Алай сама тырышабыз, булышма тырышабыз. Үзебезнең аланнарыбыз тугышлы тезрәк бетсен, аланнарыбыз исән сау кайтсын дип тырыш. Без бәйледек. Декабрьнең башыннан башлап, ес ялгыш әйтмим минисеки 6 на 3, 6 на 3 була, 57 штука бәйледек. Апа авырмы бәйләве? Үрәнсең Башта авыр. Аннары барда кете еңел. Инде кул үрәни, бәйлибез дә бәйлибез. Еще иге алып кайтабыз материаллар кескелемеге әзер булсын дип. Галина Потарочинаның да кул-кулга юкмый. Шлемга киертә торган маскировка башлыклары үрүдә аңына тиңнәр юк. Инде 200 ясаган. Сары, яшел, коңгыр тасмаларны аралаштыра. Башта махсус киергә дәүрә, аннары шлемга киертә. Две резинки. Их завяжем вместе. Резинка очларын тоташтырабыз, әйләндерәбез. Менә шулай килеп чыга. Нокталарда гына түгел өйләрендә үрүчләр дә бар. Мәктәптә эш тизрәк барсын өчен бистә осталары җайланмаларда уйлап таба. Пестов Алексей ятмә үрү өчен тасмалар телә торганны ясаган. Гап-гади, эшне җиңеләйтә, тизләтә. Тасмалар да бердә ясылыкта киселә. Июнь айында 712 квадрат метр ятмә үреп узатканнар. Ил масштабында күп тә түгелдер, әмма безнең өчен олы хезмәт ди Мәдинә Сивкова. Аның үзенең улы һәм оныгы махсус операциядә катнашалар. Первый ранение ясындан кайтты внугым. И вот сөйләде, нәрсә бар, нәрсә юк. Нәрсә кирәк? Нәрсә кирәк? Асыгыра раз госпитальләргә затмага ябыштык инде берне. Госпитальдан әйтелер инде нәрсә ясамага. Подсказывают дип әйтәм, сырайлар. Менә носкилар бәйләйбез. Шерстяной. Неен йонын алабыз. Бәйлейлер каждый авылда. Менә ситчылар кетирелер. Менә мондай нелер тегеп кетирелер. Ахмади, Кестем, Пайра, Бектиш. Кемне әйтмедем? Урьякала Гордина дип әйтелер. Вот татар нелер инде авыллар бөтенесе монда кетирелер. Биредә госпитальдә дәваланучылар өчен киемнәр дә тегәләр. Аларга нәрсә кирәген яхшы беләләр, чөнки табиблар белән элемтәдә торалар. Авыр яралыларга киемнәрне алыштырырга җайлы булырлы итеп тегәләр. Барысы да җиңел каптырыла. Илизаров аппараты астында ятучы егетләр өчен шортылар өлгесен дә үзләре уйлап тапканнар. Һәм шушындый ярдәм нокталары белән уртаклашырга әзерләр. Футболкалар, мендәрләр, тастымаллар, бандажлар ниләр генә текмиләр. Ул көчен кертә алмаучылар матди ярдәм кертә. Мы с самого же начала начали работать с Народным фронтом Удмуртской республики.
Без баштан ук Удмуртия Республикасының Народный фронт оешмасы белән эшли башладык. Ирем белән булдыра алганча ярдәм итәбез. Матди яктан да, медикаментлар белән дә. Народный фронттан ни кирәген әйтеп торалар. Мебель җитештерүебезне белеп, шушы ноктадан Светлана Сивкова бандажлар өчен тукыма калдыклары бирә алмассызмы диде. Мебель тукымасы тыгыз, бер дигән биреп торабыз. Ил төкерсә күл була. Ярдәм дә күп яки аз дигән әйтер юк. Халык ышанып ярдәмен суза. Һәр тиененә хисап тотады Мәдинә Севкова. Биредә ярдәм итәргә теләүчеләрнең исем фамилияләрен теркәргә дә җитешмиләр. Хәер, булышучылар үзләре дә кирәк санамый. Кайсылары өйләренә эш ала һәм ихластан ярдәм итә. Удмуртиядә Назир Нуманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Тюльган районында мәчет ачылышы. Оренбургтан Фирүзә Әбсәләмова. Бу мәчеттә шул халыклар күп булып, теге матурлык булып кына музей булып тормасын, күп итеп халыклар килеп намазлар укырга иншалла. Шәкертләр бәйрәме дин сагында. Шуашидан үз хәбәрчебез. Җәннәтле булым дисәң, кулларыңа ал Коръән. Петропавловск шәһәрендә Сабан туе. Айдагыз, егетләр, кем батыр, кем көчле, гер белән ярашырга, чыгыгыз, көчне күрсәтегез. Мөселманнарның күптәнге хыяллары тормышка ашкан, ниһаять 13 елдан соң Тюльган авылында мәчет ачылган. Аны индивидуаль проект буенча торгызганнар. Монараның биеклеге 22 метрдан артып китә. Намазга монда йөзләрчә дин тотучылар җыелган. Тантанада Россиянең баш мөфтие Тәлгать Тәҗетдин дә катнашкан. Мәчет төзелешенә акча бирүчеләр арасында җирле халык, иганәчеләр, төбәк хакимияте. Үз ишекләрен ачкан һәм замана таләпләренә туры килгән гыйбадәтханә бәйрәменнән безнең репортаж. Күпме кулдан не килде, шуңа ярдәмче булдык, эшләнек. Аллаһның мәчеткә биргән рәхмәтләре безгә лә булһын. Район үзәгендәге мәчетнең аерым тарихы бар. Ул проект лохотасы аркасында 2 тапкыр төзелә. Төзелешнең беренче ымтылышы халык акчасына 2011 елда башлана. 8 елдан соң беренче таш салынган урында диварлар һәм манара барлыкка килә. Әмма проекттагы хаталар аркасында ул кирәкле нормаларга туры килмәгәне билгеле була. Шул вакытта кырылманы сүтеп, мәчетне икенче тапкыр торгызырга карар кылалар. 13 елдан соң мәчет үз ишекләрен ачты. Алия мәчете Бөек Ватан сугышы елларындагы кыю кыз снайпер, Советлар Союзы герое Алия Мулдагулова хөрмәтенә аталган. Аллаһу акбар ва лиллахил хамд. Мөхтәрәм кунакларны гырыф-гадәт буенча милли ашамлыгыбыз шәк-шәк белән сыйладылар. Яңа мәчет ачылу уңаеннан бистә халкының шатлыгын уртаклашырга дип дин әһелләре һәм җәмәгать эшлеклеләре, төзелешкә нигез салучылар һәм хәйрия эшләр килгән иде. Тантана барышында төзелештә актив катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Губернатор Денис Паслер җыелганнарга сәламләү сүзе белән мөрәҗәгать итте. Төбәк башлыгы үз чыгышында ассызыклаганча, Оренбург төбәге һәр вакыт төрле конфессия вәкилләренең яхшы мөнәсәбәтен күрсәтә. Ел саен биредә храмнар, мәчетләр ачыла, шулай дәвам итсен. Бу безнең рухи тормышыбызның нигезе генә түгел, халыклар арасындагы дуслыкны ныгыту да. Баш мөфти Тәлгать Тәҗетдин бәйрәмдә катнашучыларны ихлас күңелдән сәламләде. Аллаһы йорты теләсә кайсы трак пунктта кешеләр булган һәм шәһәрдә һәм авылда төзелергә тиеш дип сүзен башлады. Бергәләшеп җәннәт сарайларында кылган шикелле гыйбадәтләребезне кылып яшәүләрне насыйп әйләсә иде. Мәчетнең манарасы өстеннән азан тавышлары кыямәт көненә кадәр яңгырауларын да я Раббым Аллаһ. Хасанатан ва кина газабан рахмәтикә я архамар рахим. Гыйбадәтханәне ачу да Оренбург тарихына керәчәк. Мәчет ачылганнан соң мөселманнар яңа Аллаһы Тәгалә йортына юл тотты. Ачылу тантанасыннан соң кунаклар анда намаз укыдылар. Бу мәчеттә шул халыклар күп булып, теге матурлык булып кына музей булып тормасын, күп итеп халыклар килеп намазлар укырга иншалла.
Гыйбадәтхананы уйлап башкарганнар, уңайлы итеп эшләгәннәр. Яңа мәчет ислам нигезләрен өйрәтү өчен кирәкле бар нәрсә белән җиһазландырылган. Беренче каты ир-атлар өчен намаз залы, икенчесе хатын-кызларны сыйдыра. Мәчет тирәсе дә матурланган. Миңа бу мәчет бик ошады, ул бик матур. Барлык дин тотучылар өчен бу бик зур бәйрәм һәм шатлык. Иң өлкән кунак 102 яшьлек Нурҗихан апа Дәүләтшина булды. 102 генә яшәле. Булай киленем Горай. Мәксүттән мине мәксүттән сакырдылар, менә мәчет асабыз дип. Сакырганга килдем. Булай әйбәт матур мәчетләр әйбәт икән. Мәчет төзү белән генә эшләр тәмамланмый. Планнар зурдан. Авыл халкы өчен дини укулар да башланыр дип планлаштыралар. Балалар курслары дигәндә малайлар һәм кызлар өчен ислам нигезләре, Коръән уку буенча дәресләр күздә тотыла. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Чувашия Республикасы Шыгырдан авылында 21-нче тапкыр шәкертләр бәйрәме узды. Авыл балалары өчен генә оештырыла башлаган бәйрәм хәзер төбәкара чарага әверелде. Бирдә мәчетләрдә дин сабагын укыган балалар гыйлемнәрен күрсәтә. Толырак безнең видеоязмада. Мәдрәсәләрдә дин сабагын укыган балалар өчен бу көн үзе бер имтихан тоту. Алар аңа ныклап әзерләнә. Чувашия Республикасында 50 мәчет бар. Һәр берсеннән төркемнәр тупланып килгән. Җәннәтле булыйм дисәң, кулларыңа ал Коръән. Безнең шул мини мәҗлескә Адилә апа, Алиева Адилә апа укытты. Анарга бик зур рәхмәт, бик каты күпне аңлатып бирде. Начарлыкны, яхшылыкны. Каты күп тырышты, крәндек. Без командада 13 кыз идек. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шәкертләр бәйрәмендәге конкурслар катнашучыларның белемен тулысынча ачып сала. Коръәнне яттан уку, Коръәнне карап уку, азан әйтү бәйгеләре бар. Моңа өстәп балалар викторинада да катнашты. Төрле сорауларга җавап бирде. Мисал өчен, тәрбияле бала кем ул? Бу сорауга Чувашиянең Тукай авылыннан Коръән нуры төркеме җавап эзләде. Тәрбияле бала ул әният исән тыңлаучы, Аллаһ Тәгалә үткәнен эшләүче. Безнең командадан килгәндә карасак, Чувашиянең бөтен татар авылларыннан, шулай ук Самара өлкәсе, Ульян өлкәсе, Татарстанның Буа районы, шулай ук Татарстанның Кукмара районыннан да алар инде килделәр, катнашалар. Иң кичерәкләре менә бүген инде күрдек, 7 айлык бала, инде иң картлары әбиләр, бабайлар, пәйгамбәребез әйткән бит. Бишектән алып ләхеткә кадәр гыйлем алыгыз. Ягъни кеше шәкерт була, үзенең өмер буе ул шәкерт була. Авылларыбызда Гөлстан мәдрәсәсе раслаган җәйге курслар, дини тәрбияви курслар тәмамланып, бүгенге көндә йомгаклавы булды. Аллага шөкер, балаларыбыз дин исламга бик игътибары зур. Әлеге бәйрәм мәдрәсәләрдә гыйлем алган шәкертләрнең укулары төгәлләнү билгесе. Быелгы чара Чувашия Республикасы мөселманнары диния нәзарәте оешуына 30 ел булуга да багышланган. Әлбир хәзрәт аны башлап җибәрде, менә Мансур хәзрәт бүген бик матур иттереп дәвам итә аның өчен. Мансур хәзрәткә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле Шыгырдан халкы, Урмай, Тукай халкы, барыгызга да бик зур рәхмәт. Сез Россиядәге татар авыллары өчен генә түгел, Татарстандагы татар авыллары өчен дә үрнәк булып торасыз. Менә монда килгәч без гаиләләрнең ничек яшәвен, халыкның сәүдә өлкәсендә ничек, һәм шул ук вакытта балаларның матур итеп киенеп, гореф-гадәтләребезне һәм киемнәребезне, телебезне саклауны да күрәбез. Быелгы шәкертләр бәйрәмендә иганәчеләрдән үзенчәлекле бүләк тә тапшырылды. Бер имам һәм бер мөгаллим гомрә хаҗына бару мөмкинлегенә ия. Ел ахырында менә матур итеп төгәлләү, әлбәттә безнең шушы Чувашия Республикасында бик матур күркәм үтә. Үзебездә дә шушы үрнәкне алып эшләргә исәп Аллаһ бирсә. Коръәннең соңгы 10 сүрәсен уку яттан. Бәйге бүләкләрсез булмый билгеле. Балалар күңеленә бигрәк тә велосипедлар хуш килде. Азан әйтүдә Татар Озын Куа авылыннан Хәмидуллов Фаязга тиңнәр булмады. Аңа тай бирделәр. Беренче урын алган төркемгә 15 мең, мөгаллимгә 10 мең сум тапшырылды. Һәр бирләрегезгә дә бүләкләр әзерләнде. Без урын алмадык, но бик күп эмоция испытать иттек. Biz Şəhəbə məscidi Al-Azan isimli komandamızla tam bir yolusu tağda keçilərək otoplanıb giləbizdə urun alırğa tırışabız indi.
Бу көнне балалар өчен мөселман Сабан туйы да уздырылды. Әлбәттә, инде милли бәйрәмебезнең бөтен бәйгеләре дә бар иде биредә. Безнең шәкертләр бәйрәмендә төп батыр булып, иң кечкенә веслы бала алачак. Тәкәне һәм аның үз весындагы булган бүләкне. Ул 25 килодан башлана безнең. Сабан туйының инде төп батыры булып, шул 25 килолы көрәшче калачак Алла кушса. Уясында ни күрсә, очканда да шул булыр ди халык мәкале. Чувашия Республикасының Шыгырдан авылында узган шәкертләр бәйрәме традицияләрнең, гореф-гадәтләрнең буыннан буынга күчүенә уңышлы мисал. Илгир Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Шыгырдан авылы, Чувашия Республикасы. Төньяк Казакъстанның Петропавловск шәһәрендә Сабан туйны зурлап билгеләп үттеләр. Быел ул бик әһәмиятле вакыйга, дуслык татар-башкорт үзәгенең 35 еллыгына багышланган иде. Шулай ук нәкъ 35 ел элек җирле үзәк Петропавловск шәһәрендә беренче Сабан туй оештырган. Шул вакыттан бирле ул шәһәр халкының иң яраткан бәйрәмнәренең берсенә әверелде. Милләттәшләребез Сабан туйны ничек каршы алды? Сүз Әдилә Тыгъбатовага. 100дән артык милләт, дус һәм тату яши торган Төньяк Казакъстан өлкәсендә бу бәйрәм барлык төбәк халкы өчен уртак тантанага әверелде. Бу елы 35 ел безнең центрыбызга дуслык. Вот уже 35 ел без Сабан туйны үткәзәбез. Самое главное, шу Сабан туйны безгә кирәк яшьләргә бирергә. Шу Сабан туйны бетмәсен. Айдагыз, егетләр, кем батыр, кем көчле, гер белән ярашырга, шыгыгыз, көчне күрсәтегез. Шулма кватыр, ватым булырмы икән, Сабанку да алып булырмы икән. Петропавловскидагы Сабан туй мәдәни чара гына түгел, ә чын гаилә тантанасы. Биредә һәркем үзе өчен ниндидер кызыклы шөгыль таба ала. Көне бүген Аллага шөкер бик шәп, кыяшлы, бала-чага шул Сабан туйга килеп, гел-гел шауып йөрделәр. Кайчан уйныйбыз, кайчан уйлыйбыз. Худайга шөкер, апалар уеннар алып баралар. Многонациональных игр. Бүген милли уеннар бик күп булды, төрле бүләкләр утарга мөмкин иде. Шулай ук мин татар җырларын бик яратам. Алар бик матур һәм мәгънәле. Я сама 15 лет назад. Мин үзем бу сәхнәгә 15 ел элек үзәкнең 20 еллыгында алып баручы буларак чыктым. Бүген балаларым чыгыш ясый һәм мин аларның татар халкының мәдәниятенә якынлашуына бик шат. Бигрәк мотор кылалар Сабан туйны. Күп итеп рәхмәт организаторларга. Турабыз яхшы, Худайга шөкер. Шундый Сабан туйлар булып торсын. Күп итеп сәлам татарларга. Казакъстанда Сабан туй бәйрәме мәдәни традицияләрнең төрле милләт кешеләрен дуслык һәм бердәмлек атмосферасы тудырып берләштерә алуының ачык мисалы. Киләчәктә дә милләттәшләребезгә шатлыкта, куанычта, бәхеттә яшәргә язсын. Әдилә Тыгъбатова, Борҗан Кәҗәканов, Татарлар, Петропавловск шәһәре, Казакъстан. Сезгә җиткерәсе мәгълүмат шулар иде. Без исә мөхтәрәм тамашачыларыбыз сезнең белән сау булашабыз. Татарлар игътибар үзәгендә сәяхәтләрен дәвам итә һәм милләттәшләребезнең яшәешен яктыртып бара. Исән сау булыгыз.